Как говорится, поливает грязью, и это означает, что башкортларда, менә бездә, әйме, менә башкортларда, мин дә үземне башкорт дип әйтәм, башкортларда дуслык дигән әйбер юк дип читтән күрелә бит инде. Шунардан соң инде ничек без менә шулай бөтенебез урыска каршы көрәшә алабыз? Бу бит инде полный абсурдный хайванлык. Теге олы кеше булып моны яманлый, бу яшь булып тегене яманлый. Әйе, бәлкем мин Руслан белән кушылырмын. Кайсыдыр сүзләре белән дөрес сөйли ул, потому что Руслан за независимость Башкортостана. Ә бу әллә инде там җирләр чокып йөри, таулар тикшереп йөри, безгә кирәге юк. Ул таулар, нәрсәләр, бөтен әйбер, чүп-чурама, кирәге юк. Исходя от этого, сейчас поминутно языйм әле.